Сәлам дусларга һәм кызларга. Без сезнең белән бүген бик матур рәсем ясаячакбыз. Аның өчен ак кагаз бите, кара маркер һәм әлеге рәсемне буяр өчен төсле карандашлар кирәк булачак. Алар әзерме? Минем әзер. Карандашларны матурлап бер читкә алып куябыз да, сезнең белән бүген нинди рәсем? Үрдәк рәсеме ясаячакбыз. Үрдәкне без әлбәттә инде башка рәсемдәге кебек башыннан башларбыз. Менә шушындый сызыклар һәм менә шушындый ярым түгәрәккә охшаган овал белән борнын ясыйбыз. Борнына елмаеп торган авызны өстибез. Муйнын ясыйбыз һәм дулкын сымак сызыклар белән гәүдәсен дә ясап куябыз. Баш өлешен ясап бетерер өчен күзләр өстик. Аны инде ничек ясыйсын, сез бик яхшы беләсез. Үрдәккә суларга дип борнына тишекләр дә ясап куйыйк әле. Муйнына боҗра. Димәк, безнең үрдәк кыргый үрдәкләр исәбендә. Канатларында сызып куйык. Хәзер инде аякларын ясыйк. Бармаклары әлпә белән тоташкан. Айрылып тормыйлар. Менә шулай ясагыз. Безнең рәсем ясалып бетте. Кара маркерны алып куябыз һәм буярга тотынабыз. Куе яшел карандаш белән без үрдәкне башыннан матур гына тигез итеп буй башларбыз. Үрдәкләр бер-берсеннән төсләре белән дә аерылып торалар. Бүгенге көндә үрдәкнең 110ннан артык төре билгеле. Чуар төс ата үрдәкләр өчен хас. Ә без кызгылт сары белән үрдәкнең томшыгын буйбыз. Кря-кря дигән тавышны ана үрдәкләр генә чыгара икән. Ата үрдәкләр бөтенләй кычкырмый дигән мәгълүмат бар китапларда. Хәзер балалар, әйдәгез әле. Шәмәхә төсле карандашны алабыз да үрдәкнең гәүдәсен буйбыз. Канатларын исә без коңгырт итәрбез. Шулай ук көрән төсле итсәгез дә була. Хәзер инде боҗраны без сары төскә буйык. Кошларны өйрәнүче галимнәр кошларга боҗра кирделәр. Шул боҗралар ярдәмендә юл хәрәкәтләрен, очыш юнәлешләрен алар күзәтеп торалар, өйрәнәләр. Күрегез әле, үрдәгебез ничек матур була. Инде аякларын да буяп куйык. Кызгылт сары төскә. Үрдәкнең аягында нерв күзәнәкләре юк икән. Алар бер нәрсә дә сизми, бер кайчан да туңмый. Көннәр буе боз өстендә йөри ала. Борын тишекләрен шәмәхә төсле итик. Төсле карандашлар үз эшләрен бетерделәр, без аларны алып куябыз. Әле алар безгә кирәк булачак. Һәм кара маркер белән үрдәкнең яшәү тирәлеген бизибез. Нәрсәгә охшаган бу балалар? Әлбәттә, елга күл буйларында үсеп утыручы камышлар. Иң якын дусларыбызның берсе нәрсәне ясарга онытканбыз? Әйе, күк йөзендә безнең кояшыбыз елмаеп тора. Шулай ук үрдәкнең дусты болыт та бар. Болытны без зәңгәр су төскә буйбыз.
камышның башларына да төскертергә кирәк. Аларны без көрән төсләйтик әле. Үрдәкләр күбрәк тыныч суларда, камыш араларында яшиләр. Шунда үзләренә ризык табалар. Су астында да яхшы күрәләр. Ризык эзләп 5 метр тирәнлеккә кадәр чума алалар. Камышларның яфракларын без яшел төскә буярбыз. Безнең үрдәк яр буенда ял итә, чирәм өстендә. Шулай булгач, чирәмне дә сыек яшел төс белән буяп чыгарбыз. Кояшыбызны сары төскә манабыз. Искиткеч рәсем балалар. Әйдәгез әле кара маркер белән тагы да күркәмрәк итер өчен үрдәккә менә шушындый сызыклар сызып чыгыйк. Бик матур үрдәк килеп чыкты. Шаян үрдәк дими ни дисең инде? Эй, дусларым! Мин, Шаян рәссам, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булышам.